Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда мен Эльмира Шарифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең программада авыл җирлекләрендә халык җыеннары башланды. Азнакайда тагын бер тарихи китап дөнья күрде. Хәзер әлеге һәм башка яңалыкларга якыннанрак тукталабыз. Гыйнвар аенда гадәт буенча авыл җирлекләрендә җыеннар уза. Шуларның беренчесе Чуар Абдул авылында булды. Алдагы сюжетыбыз шул хакта булыр. Халык җыены бәйрәмчә төсмер алып, мәдәният йорты коллективының күңелле чыгышы белән башланып китте. Шул ук вакытта биредә катнашучылар өчен халыкка хезмәт күрсәтү оешмалары да эшләде. Биредә үзләрен кызыксындырган һәрбер кешегә сорауларына җавап алу мөмкинлеге тудырылды. Җыенны район башлыгының беренче урынбасары Роза Галиева ачты. Авыл җирлеге башлыгы Нияз Фатхетдинов һәм Тукай хуҗалыгы җитәкчесе Габделәхәт Рафиков узган ел нәтиҗәләре, башкарылган эшкә йомгак ясап, хисап доклады белән чыгыш ясадылар. Халыкны кызыксындырган сорауларның берсе үзара салым акчасы. 2021 елда халыктан җыелган акча субсидия белән бергә 835 мең сум тәшкил итә. Әлеге акча юллар, спорт мәйданчыкларын, һәйкәлне төзекләндерүгә тотылган. Моның өстенә әле төрле бәйрәмнәр дә уздырыла. Чыгышларда шулай ук авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерү, шәхси хуҗалыклар, мөгезле эре терлекләрнең саны һәм башка эшчәнлекләр буенча да тулы мәгълүмат бирелде. Төрле өлкәләргә кагылышлы чыгышлардан соң авылның күркәм кешеләренә, алдынгы хезмәткәрләргә бүләкләр тапшырылды. Быелгы кышкы табигать карны мулдан яудыра, чис тартып кына җиткер. Кулларына көрәк тоткан җыештыручылар да автомобиль юллары идарәсе, шәһәрне яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы җитештерү предприятиеләре, техникалары да туктаусыз эшлиләр. Тулырак алдагы сюжетыбызда. Шәһәр урамнарын чистартуда автомобиль юллары идарәсенең һәм шәһәрне яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы җитештерү предприятиесенең бергә 4 дистәгә якын техникасы катнаша. Алар иртә таңнан кичкә караңгыга чаклы шәһәрне кар көртләреннән арындыралар. Йорт араларында, ишек алларында идарәче компанияларның тырыш хезмәтен күрәбез. Әмма кар туктаусыз явуын дәвам итә. Бу уңайдан халкыбыз аңлап, үзләре дә ярдәмгә чыкса, гел урынлы булыр иде. Шул ук вакытта кардан чистарту вакытында йорт алларындагы машиналарны читкә алып торсак, эш барышын күпкә җиңеләйтер идек. Кардан чистарту авыл арасындагы юлларда да оешкан төстә башкарыла. Районның 90 еллык юбилее уңаеннан бай тарихлы китап нәшер ителде. 800 битлек әлеге зур китапта район тарихы, аның кешеләре турында истәлек язмалар тупланган. Район үзәк китапханәсендә аны тәкъдир итү кичәсе булды. Әлеге очрашуда муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Буыннан буынга, из поколения в поколение дип исемләнгән әлеге җыентык та нәкъ менә аның тәкъдиме белән дөнья күрә. Бик яхшы китап чыкты. Монда китап булганы юк. Анда инде менә бу безнең тарихыбыз, 90 еллык тарихыбыз, Азнакай нефть идарәсенең 65 еллыгы. Анда инде нефтьчеләр, буравиклар да калган бергә эшли торган үзебезнең сервисный компания, оешмалары, авыллар, колхозлар, шәһәр, оешмалар, управлениелар. Без бөтенсендә көтәргә тырыштык. Рәхмәт Татнефть җәмгыятенә, алар акча бирмәсә, бу юлны эшләп булмый. Проектны тормышка ашыруда Татнефть җәмгыяте, аның генераль директоры урынбасары, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев матди яктан ярдәм күрсәттеләр. Бу төбәктә кара алтын табылу белән район тарихында өр-яңа сәхифә ачылды. Нефтьчеләрнең булышлыгы Азнакайның танылмаслык булып үзгәрүенә, матураюына ярдәм итте. Ул республиканың көньяк чыгышында эре сәнәгать үзәкләренең берсенә әверелде. Китапны төзүче һәм аның җаваплы редакторы, Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр хезмәткәре, Хөсәен Ямашев исемендәге республика журналистлары премиясе лауреаты Ясир Хаснетдинов. Шундый мәгълүмат бар, менә Болгар дип үзебезнең изге Болгар җире, Болгар дип әйтәбез. Болгарның элекке исеме Азна булган. Борынгы исеме, башка исеме. Менә шулардан итә башласа, чыннан да Азнакайның халыкның күченүе, килеп чыгуы, ул инде безнең якларда. Китап төзүдә үз өлешен керткән бүгенге көндә Маяк редакциясендә намуслы хезмәт куючы Нәсимә Фазлыева да үз фикерләре белән уртаклашты. Ни дисәң дә, тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк ди. Менә шуңа күрә бу изге эш киләчәктә дә дәвам итсен, бөтен кешегә дә, менә ул авылларда да, ул предприятиеләрдә, әле безнең менә монда Нәсимә Халяфовналар,
Анда бик күп кешеләр катнашты инде. Менә аларның барысына бик зур рәхмәт. Бүгенге көндә районда авыллар һәм шәһәр тормышы турында 40 китап дөнья күргән. Тарихны барлау эше алга таба да дәвам итә. Ә хәзер спорт хәбәрләренә тукталабыз. Узган шимбәдә шәһәребезнең чаңгы базасында Азнакай районы башлыгы кубогына чаңгы ярышлары булып узды. Тулырак алдагы сюжетта. Аны район башлыгы Марсель Шайдуллин ачты. Лыжный сезонны ачып җибәрәбез. Безнең инде монда кар да яуды, Аллага шөкер. Бүген салкын. Шуңа күрә барыгызга да бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Исән сау гына булырга. Менә быел да Аллага шөкер. Безнең инде районыбыз спорт буенча беренче урында. Чаңгы ярышы оешкан төстә башланып, анда мәктәп укучылары, предприятие, оешма хезмәтчәннәре белән бергә өлкәннәр дә узыштылар. Чаңгы юлы 3 һәм 5 чакрымга сузылган иде. 7 чаңгычылар аны кыштай очып бик тиз вакыт аралыгында уздылар. Араларында чаңгыда дистә еллар шөгыльләнүче оста чаңгычылар да бар иде. Ярыш нәтиҗәләре билгеле булгач, җиңүчеләргә тантаналы төстә медальләр һәм мактау грамоталары тапшырылды. Инде менә ничә ел рәттән районда авыл яшьләре арасында спартакиада уздырыла. Быел да моңа инде ныклы әзерлек бара. Бу уңайдан төрле спорт чаралары да булып узды. Гадәттә кышкы спартакиадада яшьләр чаңгыда узышу, хоккей, көрәш, кул көрәше, гер күтәрү, аркан тартышу, теннис уеннары белән бергә пешкы белән тиз арада бүрәнә кисү кебек кызыклы ярышлар үтә. Быел ул Сарлы авылы җирлегендә узачак. Бүген безнең районыбызда ел сайын үткәрелә торган авыл яшьләре арасындагы спартакиада башланып китте. Менә бадминтон буенча, теннис буенча, барысы инде 15 төр буенча шунда ярышлар үтәчәк. Без инде 11нче мәртәбә аны үткәрәбез. Монда бик зур рәхмәт үзебезнең авыл советы башлыкларына, депутатларга, җитәкчеләргә, менә бүтән командаларда килгән, яшьләребез килгәннәр, кемдер Казаннан кайткан, кемдер Чаллыдан кайткан, шушы ярышларда катнашыр өчен гаилә белән килгәннәр, балалар белән килгәннәр. Шундый бүген спорт бәйрәме 23 февральдә инде үзебезнең Сарлы авылында финал үтәчәк. Хәзер инде атна сайын безнең төрле төр буенча шундый предварительный уеннар, отборочный уеннар булачак. Финалны инде без үткәрәбез 20 көнне шушы ватанны саклаучылар көнендә Сарлы авылында. Шушы көннәрдә Чатыртау арена спорт комплексында бадминтон, өстәл теннисы буенча узган ярышлар да кышкы спартакиадада катнашу хокукын яулау максатыннан үткәрелде. Спорт чарасындагы яшь спортчылар үзләренең көчен әлеге спартакиадада сынаячаклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Тапшырылбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.